Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Гаилә әгъзаларыннан бигрәк хезмәттәшләрдән куркыныч яный. В быту заражение составляет 39% и через трудовые коллективы 51%. Бүгеннән кертеләчәк чикләүләр Татарстанга да кагылырмы? Рәмзилә Гафиятуллина белеште. Ярдәм янәшә. Bu yardım senin bik gerek. Kibitke çağın bik ağırlık bilen. Волонтерлар мохтаҗларга ярдәм итүен дәвам итә. Аларга бүген Шулпан Касыймов да кушылды. Суд приставларына чираттылар, ишекне борын төбендә шапылдатып ябып куйдылар. Ни өчен суд приставлар идарәсенә шундый зур чиратлар җыелган? Проблеманы Руслан Сундинов өйрәнде. Элемтәдә ришвәтчелектән зарланучылар. Кемнәр нәрсәдән зарлана һәм аларга ничек ярдәм итәләр? Гөлназ Сайфетдинова. Россиядә бүгеннән кабат бөтен җирдә катгый битлек режимы кертелде. Хәзер аны җәмәгать урыннары транспортта гына түгел, лифт һәм хәтта парковкаларда да кию мәҗбүри. Бу хакта Роспотребнадзор башлыгының карары бар. Моннан тыш төбәк башлыкларына күңел ачу, туклану урыннарына чикләүләр кертү хакында уйларга киңәш ителгән. Сүз төнге вакытта, ягъни төнге 11-дән иртәнге 6-га кадәр аларның эшчәнлеген туктату турында бара. Безнекеләр бу хакта нәрсә уйлый соң? Рәмзилә Гафиятуллина дәвам итә. Добавляется обязательное ношение масок на парковках, в лифтах. Моңа кадәр битлекләрне халык күп җыела торган урыннарда җәмәгать транспорты һәм таксида гына кию мәҗбүри булса, бүгеннән әлеге исемлек киңәя. Парковка белән лифтларда да сакланып йөрү мәҗбүри. Моннан тыш Роспотребнадзор төнге сәгатьләрдә күңел ачу һәм туклану урыннары эшчәнлеген тыярга киңәш итә. Монысы әлегә тәкъдим рәвешендә. Татарстанда аңа колак салырлармы? Җомга көнне белербез. Министерство здравоохранения только что привезли больного коронавирусом. Монысы Омскидагы хәл. Хастаханәдә урыннар булмаганлыктан ковидлы авыруны сәламәтлек саклау министрлыгы бинасына китерәләр. Үпкәләре 80% зарарланган хатын көн узын ашыгыч ярдәм машинасында йөри. Татарстанда урыннар җитәрлекме соң? Есть очень четкие показания. Хастаханәгә салыр өчен җитди сәбәпләр булырга тиеш. Аларны провизор госпитальләрендә дә, ашыгыч ярдәм хезмәтендәгеләр дә яхшы белә. Шул кысалардан чыгып урыннарга кытлык юк. Омскидагы хәл бездә кабатланмас дип уйлыйм. Татарстанда хәзер коронавирус белән авыруның үсеш темпы тәүлегенә 0,6% тәшкил итә. Ковид йоктыручылар өчен Казанда тагын бер өстәмә госпиталь ачып җибәрделәр. Ул Казан федераль университетының санитар частендә урнаша. Лейтенант Шмин турамындагы бу дәваханә янәшәдә яшәүчеләрнең тынычлыгын алган. Алар авыру йоктырудан курка. Бу шик-шөбһәләр нигезлеме? Поступают пациенты. Әлеге госпитальдә авырулар терлекләндерү курсы үтә. Биредә яшәүчеләргә алардан бернинди куркыныч та янамый. Республикадагы вазгыятны даими киеренке дип бәялиләр. Бигрәктә хезмәт коллективлары борчуга сала. Тикшерелгән 149 оешманың йөзендә хилафлыклар ачыкланган. Һава зарарсызландырылмый, социаль дистанция сакламыйлар. Нәтиҗәдә авыручылар күп. В сентябре в основной массе Сентябрь аенда авыру 47% очракта гаилә әгъзалары арасында таралса, хәзер хәл үзгә. Бүген килеп көнкүрештә вирус йоктыручылар 39, ә хезмәт коллективларында 51%. Әллә табиблар да күпләп авырый, әллә бу кадәр эшкә түзә алмый эштән китәләр. Сырхауханәләрдә чиратлар грипп чорындагыдан да күбрәк. Томау төшсә дә күп кеше тест эшләтергә йөгерә. Аның нәтиҗәсен генә озак көтәсе. Хәзерге вакытта государственный клиникаларда ситуация яхшылайды. Һәм без бер 3-4 көн эчендә шул анализларны бирәбез. Иң күп авыручылар 40 яшьтән 64-кә кадәргеләр арасында. Әмма балалар өлкәннәр белән чагыштырганда 10 тапырга кимрәк чирле диләр. Шуңа да каникулларны озайтырга нигез юк. Рәмзилә Гафиятуллина, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда коронавирустан тагын бер кеше үлгән. Ул 1950 елгы ир-ат. Аны пневмония белән хастаханәгә китерәләр. Хроник авырулар да була. Бу республикада 110-нчы инде үлем очрагы. Узган тәүлектә Татарстанда тагын 47 кешегә ковид диагнозы куелган. Шуларның 36-сы Казаннан. Россиядә үлүчеләр саны арта бара. Соңгы тәүлектә 346 очрак. Авыруны йоктыручылар исә 16 меңнән күбрәк. Бу хакта оператив штаб хәбәр итә. Иң күп очраклар гадәттәгечә Мәскәүдә 3670, Санкт-Петербург авыручылар 700-дан артык, Түбән Новгород өлкәсендә 377 кеше ковид лектергән. Саратов өлкәсендә 197, күрше республикаларда Марий Элда мәсәлән 46, Чувашиядә 58, Ульяновск өлкәсендә коронавирус диагнозы тагын 201 кешегә куелган.
Коронавирус көчәйгән шартларда республикада ярдәм янәшә хәрәкәте үз эшен яңадан башлап җибәрде. Волонтерлар мохтаҗларга, мөмкинлеге чикле кешеләр һәм аз керемле гаиләләргә ярдәм итә, чөнки хәзер өлкәннәргә кеше күп булган урыннарга чыкмау зарур. Исегезгә төшерәбез, Ботнада Рөстәм Миннеханов 65 яшьтән өлкән кешеләргә булышу мәсьәләсен кабат күтәреп чыкты. Ярдәмне кемнәр, нәрсәдән башлады? Чулпан Касыймов тулырак. Азык-түлек пакетлары кич белән җыелган инде. Бүген инде хәзер адреслар буенча без китәбез. Фаиз Зариповның волонтерлык стажы 3 ел ярдәм мәчетендә эшли. Яз көне мохтаҗларга кайнар ризык таратсалар, хәзер азык-түлек җыелмасы. Гөлфирә Вәлиевага 82 яшь, хезмәт ветераны, бер үзе яши. Ярдәм итәрлек кешесе юк. Улым белән кызым да күптән түгел берничә операция кичерделәр ди. Булай торып китергән продуктны Ходаем, рәхмәттән рәхмәт. Ярдәм фондына мөрәҗәгать итүчеләр саны 2000-нән артык. Айруча мохтаҗ 500 кешегә ай саен азык-түлек җыелмасы тараталар. Әлеге продукцияне Россия президенты гранты акчасына сатып алалар. Бу ярдәмнәр бик зур ярдәм инде. Белмим, менә көтелмәгән җирдән инде бу. Әбиләргә, инвалидларга мохтаҗ булган кешеләргә менә шулай таратып йөрибез. Көнгә 20-дан артык кеше барырга килә. Көн саен Парк Петровда Кызыл капка янында йортсыз калган кешеләрне ашатабыз. Әлеге әкияти фия Регина Иванованы белмәгән йорт юктыр. Иман нуры мәчетенең хәйрия бүлеген җитәкли ул. Бүген күп балалы гаиләгә азык-түлек җыелмасы китерде. Елена Федорова 3 баланасы, олысы инвалид. Бөтен нәрсә кыйммәт булганга, мондый ярдәмне бик шатланып кабул итәләр. Мин үзем дә актив әни, башка шәһәрләрдә яшәүчеләр белән аралашам. Алар белән чагыштырганда безнең Татарстанда хәйриячеләр күбрәк. Яз белән чагыштырганда хәзер мохтаҗлар саны артты. Хәзер безнең Иман нуры мәчете карамагында гына 200 гаилә. Республикада ярдәм янәшә хәрәкәте пандемия башланганнан бирле 60 мең кеше волонтер булып языла. Аларга башкалар да кушылалар. Бары теләк кенә кирәк. Чулпан Касыймова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Туристлык өлкәсе пандемияны ничек кичерә һәм дәүләтнең туристлык кешбыгына ник барсы да ышанмый. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасындагы язмадан танышып була. Бер документ тапшыру өчен көне буе чират торырга кирәк. Татарстан халкы социаль челтәрләрдә суд приставларына керә алмаудан зарурларан. Пандемия чорыга булуга карамастан тор коридорда кеше арасында сәгатьләр буе торырга туры килә диyorlar. Айруча Әлмәт, Казанның Мәскәү белән Киров районнары буенча мөрәҗәгатьләр күп икән. Ни өчен үзләре үк акча белән эш итүчеләр тиешле шартлар тудырмаган? Сәбәбе нидә? Моны ачыклар өчен Руслан Хаснетдинов шунда юл тотты. Очередь. Социаль челтәрләрдә Әлмәт шәһәренең суд приставлары идарәсенә кереп тә чыгып та булмый дип зарланган видеолар яшен тизлегендә таралды. Монысы инде Казанның Мәскәү белән Киров районнарындагы приставлар бүлегендә төшерелгән кадрлар. Монда да шундый ук хәл. Кеше күп, урын тар, ыгы-зыгы. Второй час, почему не открывайте? Сейчас. Один человек принимает, вы сейчас вообще не попадете. Мондагы хәлләр теге роликтагы кебек үк. Чират ишек төбеннән үк башлана. Пристав янына икешәрләп кенә кертәләр. 2 человек, пожалуйста, заходите. Миңа бер кагаз кирәк. Мин аны хәзер монда 5 сәгать көтәчәкмен. Потому что сначала ул яза, аннан соң начальникка бара. Әле мин монда инде жарты сәгать торам. Чират. Павел Улетин ярты елдан артык түләгән акчасын кайтара алмыйча интегә. Сегодня попасть никак не смог. Идарә җитәкчесенә үземнең гозер буенча кермәкче идем. Булмады. Дәүләт хезмәте порталы аша язылырга диделәр. Ләкин анда ул бүлекчә бөтенләй дә юк. Ярты ел менә шулай йөрергә мәҗбүрмен. Очереди постоянные, толкучки не пройти. Чиратның очы кырыена чыгарлык түгел, кайчак ишектән дә кирип булмый. Ни өчен халык чиратта торырга мәҗбүр? Без сорауны бүген суд приставлары хезмәтенә юлладык. Монда аңлатуларынча, хәзер бүлеккә электрон сайт аша язылып килеп була, әмма халык алдан килеп чират көтүне өстен күрә. Очереди возникают. Кешеләрнең күпчелеге үз вакытыннан алда килә. Хәзер бу таләп ителми. Без алдан язылуга сөннек бирәбез һәм билгеләнгән вакытка гына килергә тәкъдим итәбез. Ни өчен чиратлар гел бер үк бүлекчәләрдә җыеласың? Идарәдә аңлатуларынча, кайбер биналар иске һәм анда урын тар. С целью минимизации очередей. Бу мәсьәләләрне хәл итү өчен без эш графигын үзгәрттек. Мәскәү районы идарәсе гражданнарны хәзер сишәмбе, пәнҗешәмбе, Киров районы чәршәмбе һәм җомга көннәрендә кабул итәчәк. Моңа кадәр 2 бүлекчәдә бер үк бинада урнашкан, икесендә дә сишәмбе һәм пәнҗешәмбе кабул итә торган булалар. Бу атнада монда да Түбән Камадагы бүлекчәдә дә кабул итү көннәрен үзгәрткәннәр. Руслан Садинов, Рамзил Гарипов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.
Бүген республиканың иҗтимагый палатасында халык зарларын тыңладылар. Кабул итү Татарстан президентының ришвәтчелеккә каршы туры буенча идарәсе белән берлектә үтә. Татарстанда быелның беренче ярты еллыгында гына ришвәт белән бәйле 700 дән артык җинаять теркәлгән. Бүген кемнәр ни дип шалтыратканы хакында Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Управляющая компания должна была перевыставлять ту же самую сумму, которую выставляет Татэнерго. Хадый Токташ урамы 119 йортта яшәүче Ринат Шакирҗанов сүзләренчә, Идел буе районы идарә компаниясе аларга җылылык хакын арттыра. Нәтиҗәдә аларның хезмәтеннән баш тартып, торак милекчеләре ширкәте булдыралар. Акчаларны суд аша кайтарасы. Мы выявили, что по статьям... Бездән суны җылыту өчен Татэнерго күрсәткән соннан 2 миллионга артыграк акча алдылар. Шуны ачыклау өчен ярты ел вакыт китте. Прокуратура мәгълүматы буенча быелның ярты елында торак коммуналь хуҗалык тармагында 1000 хокук бозу ачыклана. Кайсы очракларда аларның ришвәт булу-булмавын ачыклар өчен җентекләп тикшерергә кирәк. Пример простого, допустим, завышения платы за ЖКХ. Торак коммуналь хезмәтләр өчен хакны арттыру һәр вакытта да ришвәт булмаска мөмкин. Нәрсә нигезендә бушлай килеп чыкканын ачыкларга кирәк. Бу карар законлымы? Торак коммуналь тармак сәламәтлек саклау, мәгариф, эшмәкәрлек, гадәттә ришвәтчелек буенча кайнар линияга шундый сораулар күп килә. Бүген дә берничә кеше шалтыратты. Мамадыш, Түбәнкама, Алабуга, география төрле. Әйтик, бер ханым кызының юл һәлакәтендә үлү очрагы буенча җинаять эше барышыннан канәгать түгел. То есть вы подозреваете, что вот есть коррупционная составляющая в взаимоотношениях между стороной защиты, да, и следствием. Шалтыратучы үз хокукларын ничек яклый ала, барысын да аңлаталар. Бу очракта без башка органнарның эшен законсыз дип таный алмыйбыз. Мөрәҗәгать прокуратура, Ичке эшләр министрлыгына юллана. Барлык мөрәҗәгатләрдә теркәлеп бара, кирәкле органнарга юллана. Если звонок пропущен, мы видим, что он не удался, мы им обязательно перезваниваем. Узган ел иҗтимагый палатага ришвәтчелек буенча 100 мөрәҗәгать булган. Мы проводили приемы на тему... Иң актуаль мәсьәләләр сәламәтлек саклау, торак коммуналь хуҗалык, мәгариф. Алар буенча аерымда кабул иттек. Бүген элемтәгә чыга алмаучылар өчен иҗтимагый палатада кайнар линия һәр вакыт эшли. Гөлназ Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз, номеры 898-74-01-01. Хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Һәр гаилә кайгырту тоярга тиеш. Татарстанда демография илкүләм проекты үтәлеше хакында фикер алыштылар. Туучылар санын арттыру өчен нишләргә, балалар һәм аларның әти-әниләренә нинди ярдәм кирәк? Сорауларга җавапны иҗтимагый палатаның 2 комиссиясе һәм Бердәм Россия фиркасының Татарстан бүлекчәсе президиумы эзләде. Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова киләсе ел бюджетының киеренке булуына да карамастан, социаль мәсьәләләргә игътибарны киметергә ярамый дип белдерә. Әйтик, мөмкинлеге чикле балалар өчен остазлар санын арттырырга кирәк. Илкүләм проектларның уңай нәтиҗәсен һәр гаилә үз мисалында тоярга тиеш. Балалар күбрәк булсын, гаиләләр зуррак булсын, чөнки ул безнең киләчәк, менә шушы проблемаларны, шушы мәсьәләләрне ничек хәл итәргә һәм бу эштә шушы иҗтимагый оешмаларның да нинди ярдәме дәүләткә, хөкүмәткә партнерлык нинди формада булырга тиеш, шуларны да тикшерергә тиешбез. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Шәхси документлар, хатлар, кулъязмалары Татарстан дәүләт архивы мәшһүр язучы Ояз Гыйләҗев истәлекләренә байды. Менә хәзер архивка тапшыру, ул димәк мәңгелеккә тапшыру дигән сүз. Һәм мәңгелеккә безнең халкыбызның хәтере сакланачак. Ядкәрләр белән Гөлназ Гыниятова танышып кайтты. Әби патша Казанда. 555 экспонат бу скульптурада, рәсем сәнгатендә Әби патшаның киемнәре. Казанның Эрмитаж музеенда Екатерина II-гә багышланган яңа күргәзмә ачыла. Аны әзерләү мизгелләрен Илгиз Шәкүров күреп кайтты. Татнефть нефть эшкәртү күләмен арттыра алганы. Бүген компаниянең директорлар советы утырышында 9 айга нәтиҗә ясап бюджет үтәлешен карадылар. Татнефть электрон сәүдәне киң җәелдерә алганы. Бу пандемия вакытында аеруча актуаль. Нефть һәм нефть продуктларын төяү дистанцион рәвештә идарә ителә. Утырышта компаниянең башка юнәлештәге программаларына ничек үтәвен дә карадылар. Мәсәлән, республиканың Әлмәт зонасында яшәүчеләргә үз хезмәткәрләренә медицина ярдәме күрсәтү. Моның өчен Татнефтьнең сәламәтлек саклау пунктын яңарту, бактериология лабораториясын төзү, эш урынында имгәнүләрне киметү өчен мәгълүмат системасын булдыру каралган.
Бүгін Рөстәм Миннеханов кеше нефть компанияләре җитәкчеләре белән дә җыелыш уздырды. Пандемия икътисадка зур зыян салды дип билгеләп үтте президент. Нефть чыгару узган ел белән чагыштырганда 10,7%-ка кимегән. Аның каравы ковид таралу җаваплылыгын арттырган. 2018 елдан алып кеше нефть компанияләрендә авария теркәлмәгән. Татарстанда шәхси эшмәкәрләрнең яртысыннан артыгына салым режимын алыштырырга туры киләчәк. 2021 елның 1 гыйнварыннан Россиядә керемгә бердәм салым, ягъни ЕНВДны гамәлдән чыгарыла. Бүген салым хезмәте онлайн форматта вебинар уздырып, эшмәкәрләрнең сорауларына да җавап бирде. ЕНВД салымын 2000 елда керттеләр, шул рәвешле кеше бизнесның табышын законлаштырдылар. Ул чакта әлеге салым берничә салымны алыштырды. ЕНВДны бетерү турындагы карарны премьер Михаил Мишустин июльдә кабул иткән иде. Күпчелек эшмәкәрләр белдерүенчә, быел булайда керем кими. Мы выживали за счет работы банкетного зала и его заполняемости. В данный момент, конечно, заполняемости никакой нет. Людмила Архипова ресторан хуҗасы 15 ел Туклан өлкәсендә эшләй. Хәзер кеше аз йөри, салым системасы үзгәргәч, табыш нишләр әлегә фаразлар гына кыра. Мы еще, конечно, не очень так разобрались. Аңлавымча, яңа кагыйдә буенча безгә хәзер өстәмә хисапчылар штатын булдырырга кирәк. Пандемия шартларында без үзебезнең хезмәткәрләрне кыскарттык, чөнки ресторанга кешеләр килми. Бу үзгәреш вакытсыз. Татарстанда 95 мең шәхси эшмәкәр бар, шуларның 50 меңнән артыгы моңарчы ЕНВД салымын түләй. Хәзер алар кайсы салым системасына күчәчәген сайларга тиеш. Гадиләштергәнне, гомуми системаны яки патент алырга. По упрощенным системным вложениям. Гомуми система һәм патент буенча түләсәң, кеше бизнес өчен саннар билгеле инде. Салым уртача 5-6% артачак. Быелгы кебек катлаулы икътисади шартларда салым ставкасын киметүне сорап, Сәүдә-сәнәгать палатасы хөкүмәткә мөрәҗәгать итә. Алар аны кертүне 3 елга сузуны сорый. Россиянең финанслар министры ил хөкүмәтенә исә элеккеге салымны тагын 1 елга калдырырга тәкъдим итә. Әмма үтенечләр кире кагыла. Конечно, речь идет яңа шартларда бизнеста моңарчы бик актив булмаган эшмәкәрләр отачак. Кемнәрнең акча әйләнеше, табышы, кереме зур. Бу үзгәреш аларга файдага түгел. 20 декабрьгә кадәр салым түләүчеләр киләсе елга нинди системага күчүен хәл итәргә тиеш. Әгәр дә ел биткәнче салым түләү системасын сайламаса, ул автоматик рәвештә гомуми системага күчә. Гомуми система инде ул менә НДС салымын түләү белән бәйле һәм керемгә салым түләү декларациясе белән. Бу инде шактый бухгалтерия өлкәсендә катлаулырак дип әйтергә кирәк бүгенге көндә. Һәм шулай бар безнең салым түләүчеләргә әлеге система биткәннән соң гадиләштерелгән системага күчү юлы бар. Сораулар булса экранда күрсәтелгән номерга шалтыратырга мөмкин. Ул бушлай һәм тәүлек буе эшләй. Илдар Сафиуллин, Айдар Кунафин, Яңа гасыр каналы. Бүген кояш баегач барлык ислам дөньясы Мәүлид көнен каршылады. Бу Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көне. Әлеге уңайдан президент Рөстәм Миннеханов Инстаграмында видео язма урнаштырып, мөселманнарга котлау сүзләрен җиткерде. Бу көнне безнең йөрәкләребез иман, җылылык, изгелек белән тулы дип билгеләп үтә ул. Рәхмәте булсын сиңа, Аллаһның рәхмәте булсын сиңа, Аллаһның рәхмәте булсын сиңа. Ассаламу алейка, я Расул. Болгар Ислам академиясендә Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көне уңайыннан Мәүлид ан-Наби тантанасы узды. Ул кояш баегач акшам намазыннан соң билгеләп үтелә. Бу чара 8нче тапкыр оештырылган. Быел коронавирус таралу куркынычы булу сәбәпле кунаклар күп түгел. Тантанада кешеләр ара калдырып утыралар. Түбәтәй белән бергә битлектә кию шарт. Мәскәү, Ульяновск, Чувашидан дин әһелләре килгән. Хәтта Мисырдан да кунак бар. Акшам намазыннан соң бәйрәмнең төп өлеше Болгар Ислам академиясендәге залда дәвам итте. Тантана мөнәҗәтләр, дини җырлар, касиделәр белән үрелеп бара. Безнең өчен пәйгамбәребез иң улуг, иң зур кеше. Шулай булгач, иншаллах бу кечне салават белән, Кур'ан уку белән үткәрәбез. Шулай бу пәйгамбәребезгә каршы тагы бер тапкыр үзебезнең бәйәтебезне, үзебезнең мәхәббәтебезне күрсәтәбез. Кемдер әйтә, пәйгамбәребез аны үткәрмәгән, бу да хак сүз түгел. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе дә аны ассызыклап күрсәткән. Русча выделять иткән. Ничек була ул? Пәйгамбәребезгә сорау бирәләр. Ул душанбе сайын ураза тоткан. Сәбәбе турында соралганда, ул чөнки бу минем туган көнем дигән. Димәк, туган көнне ассызыклап күрсәтү, ничектер аеруча әһәмият бирү ул пәйгамбәребезнең суннаты.
Бүген безнең илдә әбиләр һәм бабайлар көне билгеләп үтелә. Әлеге дата уңайыннан Яндекс эзләү системасы Россия халкының әбиләр темасына булган мөрәҗәгатен анализлаган. Бу очракта әби кыймаклары, әби кабартмалары, әбинеке кебек котлетләр дип эзлиләр икән. Казанда әбиләр образын ясаучы рәссам да бар. Илнур Сиражетдинов әбиләрнең үзе бер коллекциясе бар. Әйдәгез танышыйк. Сында минем инде артында шигелгән бизәкләр. Башларында бизәкле яулык, кулларында дисбе, йөзләрендә елмаю. Рәссам Илнур Сиражиев татар әбиләрен менә шулай күзаллый. Аларны рәсемгә төшерү күңелгә җылылык бирә. Балачакка кайткандай булам ди ул. Магазинга чыкканда алар киенеп чыгалар. Матур итеп, чиста киемнәр киеп, яулыкларны бәйләп. Рәссамны яңа сәнгать әсәрләре тудырырга әби бабайларның тик тормас булулары тәрә икән. 60-ка якын портрет арасында татар әбиләре дә бар. Һәрберсеннән миллилек, авыл хатыннарына гына хас булган пөхтәлек чагыла. Әбиләрне эшләп утырам ул, китап укыйм ул, газет карыйм ул, анда яулык бәйлим ул, суган чистартам ул. Менә шулай итеп утырган әбиләрне мин ясадым инде. Рәссамның өлкәннәргә булган хөрмәте аның иҗат бүлмәсендә дә чагыла. Мәсәлән, менә бу әнисе җибәргән гөлләрне ул кадерләп кенә саклый, сулар сибеп үстерә. Картиналарга карагач үзеңне әби янында утыручы бала кебек тоясың. Бүлмәдәге буяу исегенә кумачаулый, тынны кыса. Авылы булса, яңа миштән чыккан ипи исе аңкып торыр иде. Менә монда орнаментлар була инде, теге наличник орнаментлары. Кичкенәдән авыл тормышы белән танышып үскән рәссам һәрбер детальгә басым ясарга тырыша. Тәрәз төбендә үсеп утыручы яран гөлендә, бурадан күтәрелгән йортны да, тәрәзә йөзлекләрендәге милли орнаментларны да онытмый. Киләсе буынга да шушы милли рухны тапшырырга тели. Инзилә Хөсәйнова, Айдар Кунафин, Яңа гасыр каналы. Шәхси документлар, хатлар, кулъязмалар. Татарстан дәүләт архивы кадерле истәлекләргә баеды. Күренекле татар язучысы Аяз Гыйләҗевнең кулъязмаларын бүген гаиләсе архивка тапшырды. Тантана адымнар берничә телдә белем бирү мәктәбендә үтте. Бирдә Аяз Гыйләҗевнең республикада бердән-бер музей ачылган. Ядкарлар белән Гөлназ Гыниятова да танышып кайтты. Архивка истәлек тапшыру, ул халкыбызның хәтерен саклау дигән сүз. Язучының уллары һәм хатыны Нәкия ханым ядкарларны туплау белән шактый еллар шөгыльләнә. Аларны киң җәмәгатьчелеккә чыгарыгыз дип әдип үзе исән чагында ук васият әйтеп калдырган була. Бөек язучы иде ул. Мин аны хәзер исемә төшерәмдә хәзер әйтәм. Аяз татар милләтенең 20нче гасырдагы иң бөек язучысы. Сен белеп торыгыз шуны, ул шулкадәрле. Менә хәзер мин аның әсәрләрен кайтып укыйм да, карап мин әйтәм, ничек итеп әйтә белгән. Аяз Гыйләҗевнең шәхси архивында хатлар аерым зур урын алып тора. Араларында төрмәдән сөйгәнне Нәкиягә язганнары да бар. Әдип заманында халык дошманы дип нохак яла тагылып, каторга газапларында күрә. Аяз аганың әдәбият белгечләре, каләмдәшләре белән аралашулары да кәгазь битләренә төшкән. Безнең әти гаҗәеп дәрәҗәдә тәртипле кеше иде ул. Менә бу архивка карашын алсак, әйме. Ул һәрбер хатын саклап килде ул. Менә кемгә яза ул, аның һәр вакыт икенче нөсхәсе буладыр. Бөек татар әдибе Аяз Гыйләҗевнең чираттагы шәхси кулъязмалары һәм документлары дәүләт архивында сакланачак. Аларны барлауда Галимә Миләүшә Хәбетдинованың да роле зур. Ул әдип иҗатын өйрәнүгә шактый еллар багышлый. Республика архивы комитеты танылган шәхесләрнең истәлекләрен туплауны алга таба да дәвам итәчәк. Димәк, кадерле ядкарлар хәтердә генә калмаячак. Гөлназ Гыниятова, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Казанның Эрмитаж үзәгендә тиздән яңа күргәзмә ачылачак. Ул Екатерина II-гә багышланган. Күргәзмәдә әби патшаның шәхси әйберләрен һәм ул сурәтләнгән сәнгать әсәрләрен дә күреп булачак. 500дән артык экспонатны башкалага Санкт-Петербургның Эрмитажыннан алып килделәр. Әлегә кадерле һәм кыйммәтле экспонатларны ничек саклап йөртәләр соң? Илгиз Шәкүров күреп кайтты. Санкт-Петербург, Казан, 2 көн һәм төн. Ниһаять, Екатерина II-гә багышланган күргәзмәнең экспонатлары башкалада. Казанның Эрмитаж үзәгенә аларны Питерның кышкы сараеннан алып килгәннәр. 555 экспонат юл буе сак астында бара, һәрберсенең үз бәясе бар. Тартмаларда урнаштырып, аларны махсус фургоннарда алып киләләр. Бу техниканы бик кыйммәтле сәнгать әсәрләрен күчереп йөрткәндә файдаланалар. Бу скульптурада, рәсем сәнгатендә әби патшаның киемнәре, төрле тарихи документлар һәм булар барысы да Екатерина II-ның тормыш юлы турында да, ул дәүләтне җитәкләгән чор турында да сөйләячәк. Менә бу кадрларны чын мәгънәсендә эксклюзив дип атап була. Екатерина II-ның 18нче гасырга караган портретын арбада ук ачалар. Аның киңлеге 2 метрдан артып китә һәм инде бу эшне биредә эшләмәсәң, ул бернинди ишекләргә дә сыймаячак.
Вот сейчас мы только что разгрузили фургон, вот 38 ящиков с 7 номерами, которые сейчас находятся на нашем втором этаже. Экспонатлар салонган һәр тартманың үз саны бар. Бу буталчыклар килеп чыкмасын өчен кирәк. Бөек Екатерина проектын 2 ел элек уйлый башлаганнар. Күргәзмәгә җибәргәнче экспонатларны әзерлиләр. Шул эшләр озакка сузыла. У нас традиционные методики, конечно, реставрации. Без сәяхәткә кузгалганчы экспонатларның нинди хәлдә икәнен теркәп куябыз, кире алып киткәндә алар шундый ук булырга тиеш. Бөек Екатерина күргәзмәсе үз ишекләрен 7 ноябрьдә ачачак. Анда лекцияләр тыңлау, кинолар карау мөмкинлеге дә көтелә. Проект апрель аена кадәр эшләячәк. Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Даниэл Мастер белән бергә бар якларында исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Аш бүлмәсенең 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәр Восстание урамы 23-нче йорт, телефон саны 2 167 166. Даниэл Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Болы, Азнакайда көн буе аяз һава көтелә. Республикабызда антициклон тәэсире көчле, аның ягынтысында явым-төшемнәр юк диярлек. Кайбер районнарда кискен җил булуы ихтимал. Температура үзгәрми, төньяк көнчыгышта 3 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста иртән болытлар тарала һәм кояш чыга. Алдагы көннәрдә республикабызга циклон үтеп керә, моның тәэсирендә явым-төшемнәр арта ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн кояшлы булачак. Җил көньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә дә кояшлы көн сөендерә, 3 градуска кадәр җылы. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта һава шартлары уңай саклана. Шулай ук кояшлы һәм явым-төшемнәрсез. Халык сынамышлары буенча октябрь ахырында томан булса, кар соң ятар диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилдәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм bunlar белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Операциясыз алдынгы технологияләр ярдәмендә без хәтта некроз стадиясында булган буынны дәваларга алынабыз. Нинди яшьтә булуыгызга карамастан, доктор Ост медицина үзәгенә килеп, буыннарга яңа тормыш бүләк итеп булганына инаныгыз. Башкалабыз Казанда көн кояшлы булачак, 7 градуска кадәр җылы. Көньяктан талган җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 765 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 60%. Җирнең магнит каратыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.